Муслим политехник техникумын быйыл 56 студент тамамлый. Кызлар һәм егетләр эретеп ябыштыручы, тракторчы машинист, пшикче белгечлеге буенча һөнәр үзләштерде. Аларны бәйрәмнәре белән котларга җитәкчеләр, әти-әниләр дә килде. Үзегез теләгән үрләргә менегез, үзегезнең теләкләрегез чыңга ашсын, бөтен әйбердә сезнең кулдан килә. Шуңа күрә сезгә сәламәтлек, озын гомер, бәхет һәм олы үрләргә менеп җитәргә язсын. Техникум студентлары бүгенге көн өчен бик кирәкле һөнәрләр алып чыга. Эшче профессияләргә һөнәр базарында ихтыяҗ зур. Белемле, тырыш белгечләрне Агромастер компаниясендә дә көтәләр. Бүгенге көндә инде безнең шушы бинадан чыккан студентларыбыз эшли Агромастер компаниясендә. Ундан артык студентыбыз һәр елны практика үтәдибез инде. Без аларның эшләвеннән бик канәгать. Соңгы 2-3 елда бик яхшы специалистларны әзерлиләр, тырыш егетләр. Һәм киләчәктә дә без аларны көтеп калабыз. Техникумны тәмамлаган егет-кызларның бүгеннән һәрберсенең үз хезмәт юлы башлана. Кемнәрдер югары уку йортларында белем алуын дәвам итәр. Мәскәү уку йортыннан килгән вәкил дә аларны алга таба белем алырга чакырды. Техникумның тамамлаучыларны тупларга дип килдем һәм аларга тәкъдим белән аларның кулында уже урта профессиональ белем дипломы, ул мөмкинлек бирә барлык юнәлеш буенча да югары белем алырга. Алар өчен кыскартылган программа булачакмы? Алар өчен быел кыскартылган программа, киләсе елдан ул бетерергә мөмкин. Чәчәкләр бәйләме, елмаюлы да, сагышлы да йөзләр, ихластан әйтелгән рәхмәт сүзләренә бай бәйрәм бу. Әти-әниләрнең, студентларның әйтер сүзләре күп. Мен инде үземнең улым Исламны диплом алу көне белән котларга дип бәйрәмгә килдем. Бу техникумда улымның укуына мин бик сөенәм, чөнки монда җылы караш, балаларга игътибар зур. Белем бирергә укытучылар атлап торалар һәм биргән белемнәре дә төпле һәм үгет нәсихәтләре дә бик яхшы. Муслим политехник техникумда уже 4 ел укыйм. Технолог общественное питание была мала версия. Да. Техникум очень хороший. Мында килгәннәргә я очень советую мында кергә, потому что мында укытучылар как друзья. Алар беркайчан да сиңа кыйып карамыйлар, наоборот, советы дают. Шуңа очень советую просто сюда приходить. Это самый лучший техникум. Укытучылар, әти-әниләр һәр даим ярдәм күрсәтеп торган районыбыз җитәкчеләренә, студентлар практика узган оешма предприятие җитәкчеләренә олы рәхмәтләрен җиткерде. Бәйрәмне район мәдәният йорты хезмәткәрләренең дәртле җырлары бизәде. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе.